Мин үч кыз әнисе, һәм менә татар теле укытучысы дидем бит инде бит. Гомумән менә әни кеше, ул бит инде телне бирүче, үзенең баласына бүләк итүче. Менә мин андый сорауны гомумән аңламыйм, ничек инде ул менә татар теле ни өчен кирәк соң? Ул бит татар телеме, гомумән туган тел. Кеше үзенең туган телен белергә тиеш, сакларга тиеш һәм алдагы буыннарга да бирергә тиеш. Тапшырырга тиеш. Шуңа күрә ни өчен кирәк? Әлбәттә кирәк, туган тел бит инде. Ана каны белән сеңергә тиеш ул балага. Сөйләшсеннәр гаиләдә татарча. Менә без гаиләдә гел татарча сөйләшәбез. Без гомумән мин аңламыйм татар кешесенең үзенең өендә русча сөйләшү. Минемчә менә шушыннан башлана ул. Бүтән бер нәрсә кирәкми. Бұл олимпиадаға Башқұртстаннан 22 оқусы келді. Оның 8 бала еңеусі, қалғандары 14 бала, олар призер. Башқұртстаннан 15 райондан қаташалар, 15 муниципалитеттен келгенді. Конечно, бары қадақыны бек дұр балалар яғынан, оқытушылар яғынан да. То есть, ұшы межрегиональ, түбәгара олимпиадаларда, халықара олимпиадаларында қатнашу нық мотивация булдыра оқушыларда. Оларға юл сығымдары түләнә, муниципалитеттер ярдам күрһәтә. Түләүҙәргә һәр бер муниципалитет үҙҙәре улар бөтә сығымдарҙы үҙҙәре түләйҙәр. Без татар булып йәшәйбез, без бу дөньяга килгән татарлар булып. Шуңа күрә минемчә татар теле булуы ул кешенең менә мин татар булуы дигәнне. Кеше генә түгел әйме менә Россиядә торам, гражданин дип инде мин татар баласы булуына ул татар тел кирәк булып минемчә инде. Татар теле бүгенге көндә Свердловск өлкәсендә 4 районның авылларында өйрәнелә, барлыгы 21 мәктәп инде, шуның 18-ендә өйрәнелә. Һәм бер дәрестән башлап 3 дәрескә кадәр. Бигрәк тә инде менә Әртә районының авылларында ул бик яхшы куелган. Анда инде бөтен прокурор тикшерүләреннән соңыннан да барыбер 3 сәгать ничек бар иде, шулай итеп уку планында торып калды. Һәм инде менә олимпиадаларда ул сизелеп тора. 3 дәрес укыган укучылар һәр вакыт инде җиңүче булалар һәм призлы урыннарны алалар. Һәм башка төрле туган телгә кагыла торган конкурсларда да алар инде гел алдынгыларда. Иң зур проблема ул әти-әниләр уртак тел табу. Мин шулай дип уйлыйм. Чөнки Свердловск өлкәсендә бүген бөтен шартлар тудырылган. Хәзер руслашу бик көчле бара. Элек менә инде алар акцент теле генә сөйләшеп чыгып киткән әти-әни бүгенге көндә балалар хәтта әти-әни дип әйтергә дә өйрәтми туган телдә. Алар инде әти-әни сүзен мәктәптә иң беренче туган тел дәресендә генә ишетәләр. Иң беренчедән үзеңә татар телен яратырга кирәк. Үз предметыңа яхшы гына белергә и теләк булсын балаларны, ана-аталарын төшендерергә туган телне ярату буенча. Без ышанабыз, Татарстан татар телен югатырга бирмәс. Татарстанда югалмаса, чит районнарда, регионнарда да ул югалмас. Юк, татар телен өйрәнергә авыр түгел. Ул минем туган телем, ана телем бит инде. Туганнан үскәндә дә сөйләшеп, нитеп, йөргәндә татарча өйрәнергә миңа авыр түгел.